Musa Celişirmeleri. Ondan sonra mekteplerden mesela albümler buldururga, kuşup yürütürgen albümler. Ne ol biz mesela başlayıp jiberemiz, ne ben özüm bir albüm başlayıp jiberem, hem onu birem mektepke, ne bizim aşı tantanası bula ikinci Tatar gimnaziyasında. Kamerya Zinurovna onda katnaşacak inşallah. Mine şunda indi bu nine topşuracakbız. Albümde şu albüm devam ederge tiyiş, kuşup yürürge. Onda Musa Celil turunda da, İlham Şakirov turunda da məlumatlarını balalar üzeri toplap, üzeri şunda tirkep, hem üzeri yasadılar bu mektepte. İkinci mektepke jibererler. Tağın başka rayonga jibererler. Rayonlar. Dünya külem yürütürgenler şu şimdi albüm buldurga. Hem onu ahırdan muzeyga tapşırırga. Belki yol rayon muzeyinde, belki yol Zur muzeyden, belki Kozan muzeyinde. Ne şulaytırıp, ne bu işinde, ne takdimler var. Şundi takdimler kile kişilerden. Hem indi mine Ulyan, ol bizim büyük aktif işlitirgen rayon. Ramis bizim Safin, özünüz bilesiz. Ol onda bu apnalıkta şunun hatlı şaralar ütkere. Bibliotekada da, ol Tatar hatın kızların uqtuşularını da jiyip, Tatar dil uqtuşularını da jiyip, ballarını da jiyip, Celil'ge bağışlanan şiirlerini okup, İlham Şakirov'un jırlarını tınlap. Mında mümkün bilesizmi nişip, tege zor konsertlar buna yasarga demegen, mında gailelerde mümkün. Mine tınlarga biz ondan sonra әзірледік şundi Aksu, Rüstem Sarvarov әзірледі. Musa Celil'in şiirlerinden gine turgan şundi bir blog әзірледі. Mine İlham Şakirov'un ismin мәңгіләштіру boyunca indi işler başkarılacak bu hafta reklamıdan soň. Татарстан Яңаластар телеканалында Тояны нуктасы тапшыруы. Бүгін Илхам Шакиров һәм Муса Жәлил атналыгы турында фикерләр алышабыз. Хәлил әфәнде, менә рекламага киткәнче без инде сөйләшә башлаган идек. Шул ук Муса Жәлил турында, аларның туган яклары турында да бәлки әле әйтергә һәм сөйләргә кирәктер. Туган яклары белән бәйле ниндидер чаралар үткәрергә. Шул ук Тукай районы Яңа Бүләк авылы, яисә Муса Жәлилнең Оренбург Мустафа авылы белән бәйле. Гөлзада ханым саный башлады менә төрле төбәкләрдә һәм чит илләрдә милләттәшләр эшли дип. Менә бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк сезнеңчә? Birinci şirat tuğan avullarda başlarga kirek İlham Şakirov'un Yaңа Бүләк, Musa Celil'nin Оренбург ülkesinde, Mustafa'nın avulunda anda muzeyler bilgili var indi. Şul muzeylarda başlap jiberuk bik kirek. Hem мәгариф системасында Гомумән Татарстанның birinci şirat мәгариф системасында bu şaralarini uzduru. Min рәхмәт әйтеп исем килә безнең мәгариф министрлыгына. Алар аны безнең бу тәкъдимне хупладылар һәм һәрбер мәктәпкә анда фото, видео материаллар, биография мәгълүматларын җибәрделәр. Шуңа күрә мин уйлыйм бу дәвамы булыр безнең бу шараның. Hem olga men bek ышанып карыйм. Аның нәтиҗәлелеген дә билгеләргә кирәк бит әле. Альбина ханым, менә мәктәпләрдә үткәрү дибез, гаиләләрдән башлау бу эшләрнең ничек сеңдерергә, бары тик үткәрү өчен генә булмасын өчен әлеге чараларны менә нәрсә эшләргә кирәк шул уңайдан? Әлбәттә, монда мәктәпләрнең, балалар бакчаларының җитәкчеләреннән дә тора, укытучылардан да тора. Моңа менә шулай җанны биреп, шундый актив катнашырга кирәк. Үз теләге зур булганда, әлбәттә, балалар да моны яхшы кабул итәчәкләр. Һәм система кирәк, әлбәттә, система булса, атна буенчаннан да бу проект турында сөйләшәләр, бәйрәмнәр, ниләр, очрашулар оештырып торсалар, әлбәттә, бу сеңәчәк һәм моны ел сайын уздырсалар. Миңа калса, менә Камера Зинуровна Рамил Рашидович икенче Татар гимназиясының җитәкчеләре бик җиңел кабул иттеләр һәм алар менә миңа сөйләп киттеләр. Шул хәтле күп аларның чаралары узачак. Музыка мәктәбе белән берлектә, җыр бәйрәме дә, шигърият бәйрәме дә. Без мәсәлән безнең балалар бакчаларыннан башлап уздырырга булдык һәм безнең конкурс һәрбер бала Муса Җәлилнең бер кыскача булса да шигырен өйрәнеп яздыра видеога һәм безгә җибәрә һәм инде без аны Instagram аша, Бала сети балалар бакчалары Instagramында
Җырларым хэштегы белән куячакбыз. Бу инде балаларны да, әти-әниләрне дә шатландырачак, шул ук вакытта атна буе бар халык да менә шушы шигырьләрне тыңлаячак. Бу бик шәп. Аннарсын, мәсәлән, Шаян ТВ телевидениесында да бу идеяны бик яхшы Рамиля ханым кабул итте. Анда да балалар белән хәзер шигырьләр яздыралар. Мин дә чыгыш ясадым һәм аны шулай атна буе телевидениедә дә күрсәтәчәкләр. Бу бик мөһим. Һәм форсаттан файдаланып, мин тамашачыларга да әйтеп үтәсем килә. Бүген безнең тапшыруны караучы тамашачыларга. Сез дә һәрберегез катнаша ала бу проектта. Инстаграмда, интернет шелтәрендә, Фейсбукта, кая булса да сез җырларым хэштегы белән үз фикерегезне, Муса Җәлилнең шигырен, Илһам Шакиров башкарган җырларны башкарып чыгара аласыз. Бу без дә сезгә рәхмәтле булырбыз. Шул ук вакытта без менә сезнең катнашучыларны барыбызны да берербез һәм инде аннары атналык ахырында без менә хэштег белән, җырларым хэштег белән чыккан барлык катнашучыларны күреп аңлаячакбыз. Ни хәтле икән безнең күп татар балалар, татар яшьләре әлеге проектта катнашканын белербез. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, катнашыгыз, без бик шат булыр идек. Шуннан да моның өчен бүген барлык мөмкинчелекләр дә бар. Инде өйдән чыкмыйча да һәркем, димәк, үзен әлеге вакыйгаларга инде битараф булмавын күрсәтә аладыр. Айрат Фәйзрахмановтан инде Илһам Шакировка багышланган вакыйгалар турында тыңлап үтик әле. Илһам Шакиров истәлегеннән килгәндә 5 февральдә без сәгать 10да аның каберенә барабыз. Анда киң җәмәгатьчелек катнашыр дип көтелә. Быел без аның хәтеренә багышлап концерт уздырмакчы идек, әмма саклык чаралары булганга күрә зур концерт ясап булмый. Шул вакытта без быел Илһам Шакировның премиясын игълан итәбез. Ул инде елның икенче яртысында игълан ителәчәк. Илһам Шакиров истәлеге белән бәйле безнең бер кичкенә генә сюрприз булачак. Бер яшьләрчә анимацион фильм күрсәтеләчәк. Аны безнең иң танылган, Татарстандагы иң танылган блогер аккаунтында күрә алырсыз. Социаль челтәрләрне күзәтеп барыгыз. Ул безнең анарысын өч телдә дә бу ролик безнең чыгачак, татар телендә, инглиз телендә һәм рус телендә. Шуңа күрә Илһам Шакиров турында татарстанлылар гына түгел, киң җәмәгатьчелек Россиядә һәм инглиз телле җәмәгатьчелектә. Һәм Илһам Шакиров турында әле мәгълүмат буенча инде шул ук интернетта булсын, ул масса күләм мәгълүмат чараларында да күп кенә сораулар барлыкка килгән иде. Мәсәлән, җыен фондының җитәкчесе Фуат Рафиков Илһам Шакировның фатиры сатыла, әйберләр юкка чыгарга мөмкин дип борчыла. Тапшыруда катнаша алмыйм диде ул безгә. Һәм Илһам Шакировка бәйле кадерле яткәрләр югала дип уфтанам, һәр иртәм шуны уйлаудан башлана диде. Без Илһам Хаҗиевка шалтыратып бу хәлнең ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килүе турында сораштык. Аның сүзләренчә, Кольцодагы менә бу Николаев урамындагы Илһам Шакировның 30 ел яшәгән йорты сатылмый, анда үзебез яшибез һәм яткәрләр турында да борчылу урынсыз диде ул. Орден медальләрен һәм концерт костюмын Милли музейга тапшырдык фортепиано филармониядә. Яңа Бүләк авылында музей ачыла, шунда урын алачак күп истәлекләр ди. Илһам абыйның туганнары белән һәр даим аралашып торабыз. Алабуга музей белән сөйләшүләр алып барабыз, анда да экспонатлар тапшырырга җыенабыз дигән Илһам Шакиров исемен йөртә торган музыка мәктәбенә ноталарын тапшырабыз бу атнада диде безгә Илһам Хаҗиев. Хәлил әфәнде, менә шул уңайдан музей турында да сүзләр бара, менә музейның киләчәге турында ишетәсе Илһам Шакировка багышланган. Сездә ниндирәк фикерләр? Илһам Шакиров бөек безнең легенда. Ул хәзер символ, ул шәхес генә түгел, ул символ, татар халкының символы. Шуңа күрә без символларны күтәрергә кирәк, аларны таптарга берничек тә ярамый. Әлбәттә, Илһам Шакиров торган квартира ул музей була алмый, ул кичкенә ул. Илһам Шакировка багышлап зур музей, заманча эшләнгән, музей законнары буенча эшләнгән олы бер музей булырга тиеш. Һәм анда әлбәттә шул квартирада кешеләр яшәгәндә анда Илһам Шакировның әйберләрен саклап нитү турында ул дөрес тә түгел, алай сорауны кую. Аны чыннан да шундый махсус музейга җыеп барлап, анда музей эшмәкәрләре, эшчеләре үзләре менә
фәнни эшне алып барырга тиешләр. Һәм ул мирасны җыярга, тупларга һәм безгә җәмәгатьчелеккә менә җиткерергә тиешләр. Шуңа күрә минем фикерем шундый, олы бер зур музей Казанда булырга тиеш. Һәм әле эшләр башкарылачак. Гөлзада ханым, менә сез инде иҗат ягыннан бәлки әйтерсез. Әгәр дә без киләсе буын, балаларыбыз, оныкларыбыз аның турында белсен дип уйласак һәм теләсәк моны, без инде нәкъ менә аның иҗатын да ничектер мәңгеләштерү буенча шалып барырга тиештер. Музей булмый торып, аны туплап булмый. Ул әлбәттә халык җырлаячак, халык балалар өйрәнәчәк, әмма ләкин музей ул безнең үзәктә булырга тиеш. Казанның үзәгендә, менә Галиәскәр Камал театры шикелле Кабан күле буенда ул зур бер сәнгать әхрәме булырга тиеш. Анда бөтен бүлекләр, аның җыры буенча да, анда зал булырга тиеш. Һәм ул гел яңгырап торырга, читтән килгән татарлар иң беренче чиратта шунда барырга тиешләр. Менә мин шушы көннәрдә генә Муса Җәлил музейында булдым. Ул әлбәттә кичкенә генә, ә бит әнә шуның янында гына Горькийга багышланган, Шаляпинга багышланган зур дворец шундый. Мин җыладым инде, анда кергәч җыладым. Әлбәттә ул аның яшәгән йорты, ул безгә бик кадерле. Әмма ләкин бәлки аларның икесен берләштереп кирәктер. Менә шушындай ике зур шәхсебезне зур музей төзергә, зур дворец шикелле. Анда бөтенесе яңгырап торсын. Менә шуңа күрә җәмәгать бака әле буларның теге Илһам Шакировның әле изе суынмаган. Хәзер кирәк моны. Безнең архитекторларыбыз бар. Матур итеп ясасыннар, бәлки түгәрәктер. Ул безнең милләтне күтәрер өчен кирәк бит. Ул бит Илһам Шакиров инде хәзер ул юк. Муса Җәлил дә инде юк. Аларга бер нәрсә кирәкми. Аларга дуга гына кирәк бездән. Менә Муса Җәлил һәм Илһам Шакиров атналыгының милли әһәмиятен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булып тора? Таяну ноктасы ул без һәммәбез дә хәрәкәт итәргә тиеш. Шул вакытта милләт яшәячәк. Телебез дә, динебез дә, милләтебез дә яшәячәк. Әгәр яшәсен дисәк, без үзебезнең шәхесләребезне кадерен белергә тиеш. Һәм аларны онытмаска тиеш. Аның өчен без хәрәкәт итәргә тиеш, эшләргә тиеш. Һәр кайсыбыз, һәр җирдә, мәктәптә булмасын, югары уку йортлары булмасын, гаиләләрдә булмасын, без алар турында сөйләргә һәм әсәрләрен яңгыратырга тиеш. Аларның рухына дуга булып ирешсен. Алар безгә рәнҗеп ятмасыннар. Алар нәрсә өчен башларын салдылар соң? Башларын кистерделәр. Ватан яшәсен өчен, ватан булсын өчен. Кай вакытта әйтәләр, ватан нәрсә соң? Шундый сөйләшүләр бара соңгы вакытларда. Ничек инде туган ил, ватан булмаса без юк. Безне таптылар да, изәләр дә, китәләр. Алар бит башларын салдылар, башларын кистерделәр. Шуңа күрә без шул турыда сөйләргә тиеш балаларыбызга. Бик дөрес сүзләр. Альбина, синең фикерең шунда да менә монда милли әһәмиятне билгеләргә кирәктер инде. Мин дә бик килешәм. Әлбәттә, Муса Җәлил, бөек шәхес, Илһам Шакиров. Мин үзем татар гимназиясын тәмамладым. Безгә шуннан да менә еш без шундый бөек шәхесләр турында әдәбият дәресләрендә гел сөйләшеп бардык. Һәм ул сиңә, мин моңа ышанам. Шуңа күрә Нәгүзәдә ханым да бик дөрес сүз әйтте. Барысы да үзебездән тора. Әйдәгез без әниләр буларак балаларыбызга сөйлик, аңлатыйк, укыйк, менә шушы чараларда катнашыйк, музейларга барыйк, фильмнар карыйк. Һәм инде барысы да бездән торгач, мөмкин кадәр менә шушы проектта катнашып, үзебезнең изебезне калдырыйк, рәхмәтебезне шушы бөек шәхесләргә белдерик. Бик зур рәхмәт сезгә һәм тапшыруны